Бүгінгі тапшыруыбызға Қобад Николаевка районы Татар Сайман авылыннан матур құтлау хаты алдық. 26 апрель көнне үзенең 65 яшьлек күркәм юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Юсупова Рәшидә Рауфовна каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән чын күңелдән аны газиз әнисе, яраткан тормыш иптәше Юсупов Мәүлид Яхевич, балалары улы Марат, килене Эльвира, улы Ринат, килене Гөлия, кызы Әлфия, кияве Рөстәм, оныклары Мурат, Аделия, Ильяс, Тимур, барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 42 ел элек авылымның иң гүзәл сылуына әйләнгән мәлне бүген дә күз алдымда тотам. Сылу, зифа буйлы, шәшкәдәй матур алтыным хылкы ягыннан да бик тынчан сабыр иде. Авыл мәктәбен уңышлы килеш тәмамлап, Сызрань шәһәренең педагогия көллиятендә белем ала. Бар гомерен балаларга белем, тәрбия бирүгә багышлап, 40 ел буена башлангыч сыйныф укытучысы буларак хезмәт куйды. Әйтергә кирәк, әле 1нче ел гына ул ялда утыра. Сөеклемнең үз һөнәренә җаны тәне белән бирелеп эшләвен күптән инде мәктәптән укып чыгып киткән укучыларның бәйрәмнәр белән котлаулары, аралашып яшәүләре, һәр вакыт рәхмәт сүзләре ишетүе дә дәлилли. Бала җанлы кеше буларак аңа һәммәсе дә тартылды. Хезмәттәшләре һәм ата-аналар хөрмәт иттеләр, балалар яраттылар аны. Һөнәрендә генә түгел, гаиләдә дә ул бик уңышлы килеш үз рольләрен башкарды. Минем өчен үлеп-үчеп яшәгән тугрылыклы җан юлдашы булса, 2 улыбыз һәм 1 кызыбыз өчен ул бик ягымлы әни дә була алды. Инде балалар күптән үсеп җитеп, төрле якка таралыштылар. Безне сөендереп ял көннәренә кунакка оныклар кайта. Димәк, алтыным, без яшәешебезнең иң гүзәл мәленә җитештек. Аллага шөкер, авырлыклар артта калып, без синең белән шәшкән орлыкларның җимешләрен татый алабыз. Рәхмәт кадерлем барысы өчен дә. Киләчәктә дә Раббым бер тигез гомер кичереп, мәхәббәттә яшәргә язсын. Мин сине бик яратам, сөеклем. Җаным, янәшәмдә сине тойы җитә, аңлар өчен олы бәхетне. Минем күңел канат кагып яши. Синең белән мин бик бәхетле. Худайдан бирелгән түгәрәк бәхетем, гаилә учагым, селкенмәс тәхетем. Тәкъдирдән язылган син миңа, мин сиңа, парак кыш көнләшер бәхетле язмыштан. Кайрылса канатым, айрылсам ярымнан, үләрмен саргаеп мин сары сагыштан. Гомерем юлында бул миңа терәк, бәхетле булырга бары син кирәк. Мин яратам сине, ә син мине, бәхет өчен тагын ни кирәк? Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә, кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарын булсын гел түрдә. Әнкәй, котлау хатыбызны дәвам итеп, беренчедән сиңа бу дөньяда иң олы зат, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Без бәхетле балачак күрдек. Үз башыбыз тулы, табыныбыздан ризык өзелмәде. Ни сораганнарыбызны, ни теләгәннәребезне әткәй белән үтәргә тырыштыгыз. Барыбыз да без үз урыныбызны бу тормышта сезнең ярдәмегез белән таба алдык. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә дип торма. Бу бәйрәм безнеке дә. Сез бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс, авылга кайтырга мөмкинлегебез булыр. Бу озак шулай булсын иде. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең юбилее, яшьләрем сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде шатлыкка күмиек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала, онык, һәрбер туганга. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр, син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә әниебез, бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Рәшидә Рауфовна, якыннарыгыз юллаган матур теләкләрне сезгә шәшми түкми җиткердек. Җырны да сәлам итеп юллыйбыз. Ул сезгә ошар дип өметләнеп калабыз.
Yüre gitti mi yıldızlar, sen etkine kaysasın. Bari senin için güne saylaymanın yaktasın. Sen ağına, sen ağına, ay koyaşның nurları. Sen ağına bağışlana, jırlarның motorları. Sen ağına, ay koyaşның nurları. Sen ağına bağışlana, jırlarның motorları. Sen ağına şeşek atan, bakşaдағы güllerin. Бәхет шатлыққа көмелі, сенің янда күнәрін. Сен ағына, ай кояшның нұрлары. Сен ағына бағышлана, жырларның моторлары. Qanatlanып, yanına qaytып келем. Менің үшін бик қадірлі екенлігіңді білем. Сен ағына, ай кояшның нұрлары. Сен ағына бағышлана, жырларның моторлары. Сен ағына, ay koyaşның nurları. Сен ағына bağışlana, jırlarның motorlары. Сен ағына bağışlana, jırlarның motorlары.